Җомга көн чыгарылышыбызда җырлы бүләк тапшыруы урын алды. Бу көннәрдә гомер бәйрәмен каршылаучы һәр кемгә ихлас матур теләкләребезне әйтеп калабыз. Саулык, сәламәтлек белән озын гомер итәргә язсын сезгә. Ә хәзер безгә килгән хат белән танышабыз. Елның иң матур чагында ямьле майда тугансың. Туганнарың арасында яратканы булгансың. Әйе, ямьле майның 22-сендә байлар сабасында дөньяга икенче бала булып, Илдус һәм Рәхимә Хәлиуллиннар гаиләсендә малай туа. Матур итеп аңа әтисенең исеменә охшатып, Илгиз диеп исем кушалар. Гаиләдә бәйрәм, шатлыклы минутлар. Ләкин берникадәр вакыттан Илгиздә физик тайпылышлар сизелә башлый. Әти-әни кайгыга бата, бармаган табиб күрәзәче калмый. Барсы да уңышсыз. Һәм менә куркыныч диагноз. Бала тумыштан ишетми, ишетмәгәч сөйләшү юк һәм башкалары. Шуңа да карамастан Илгиз балалар бакчасына йөри, физик мөмкинлекләре шикләнгәннәр өчен мәктәбен тамамлый. Бүгенге көндә Илгиз әниебез белән матур гына гомер кичерәләр. Әниебезгә дә быел 85 яшь булды. Аңа да исәнлек, саулык, озын гомер теләп калабыз. Тәүлекнең кайсы вакытында кайтып кермә, алар якты йөз, тәмле чәй белән төп нигезебездә безне шатланып каршы алалар. Шушы матур 60 яшьлек юбилее белән котлап, иң изге, ихлас, матур теләкләребезне җиткерәсебез килә. Зәп-зәңгәр бүген күкләрдә гүя махсус киенгән. Илгизнең туган көне дип бар табигать сөенгән. Гомернең сиңа озынын, бәхетнең иң зурысын, шатлыкларның иң олысын, төннәрнең дә айлысын. Ходай биргән гомереңдә күп авырлыклар уздың. Бер нигә дә карамыйча син сынмадың, сыгылмадың. Көчле рухлы, кешелекле, юмарт һәм бик ярдәмчел син. Авырмый, кайгы күрми, бәхетле гомер итсин. Иң изге теләкләр белән әниең Рәхимә, Илдар Дания гаиләсе, Раушания сеңнең гаиләсе, Ринат Гөлназ сеңнең гаиләсе һәм бу теләкләргә барлык туганнарың да ихлас күңелдән кушыла. Байлар сабасында яшәүче Илгиз Хәлиуллинга 60 яшь тулу уңаеннан без дә матур теләкләребезне җиткерәбез. Әниегез янәшәсендә озын-озак гомер итәргә язсын сезгә. Туганнарыгыз һәр вакыт терәк булсыннар. Бәхетле булыгыз, хәерле гомерләр үзегезгә. Туғаным, біз туғаннар бүрік нәсілден. Сен матарда көңіл, сенің білән жеңіл, туған болғаш рәхәт яшәргә. Яры әлі, сен бар, яры әлі, мин бар, михәл туғанымын деп яшәргә. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğerini bilmimin işlerge. Yarı yeli, sin var, yarı yeli, min var, yıkal tuğanım deyip yaşarge. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğerini bilmimin işlerge. Sen benim türegim, min senin türegin. Yaşasakça türlü dilekte, gülüş yaşagın
Kıya jimirle kıya Tuğan yaşı her şa yürekte Yarı yele sin var yarı yele min var Nihal tuğanım deyip yaşarge Uzak güreşmesek haller bilişmesek Yüreğerini bilemin nişlerge Elbette her vakta da şu aytırıp tuğanlarca yaşarga yazsın dostlar. Tuğanlar birbirimize unutmayın, birbirimize kadirlik. Bu dünyalar üç tiyinlik olsa da bir güne yaşayız, bir agaylı yaşarga gerek. Birgeler, yarı yele, sin var yarı yele, min var nihal tuğanım deyip yaşarga. Uzak güreşmesek, haller bilişmesek Yüreğerini bilimimin işlerge Yarı yele, sin var yarı yele Min var, nihal tuğanım deyip yaşarge Uzak güreşmesek, haller bilişmesek Yüreğerini bilimimin işlerge Uzak güreşmesek haller bilişmesek Yüreğerini bilimim işlerge Жырлы бүләк тапшыруының бүгінгі шығарылышы ақырына якынлашты. Сіз дә якыннарыгызның бәйрәм шатлыкларын уртаклашып, безгә хатлар юллагыз. Сез аларны безгә китереп тә бирә аласыз, һәм инде 24311 телефоны аша да тапшыру мөмкинлеге бар. Без хатларны электрон итеп тә кабул итеп алабыз. Безгә языгыз, бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Ә бүгенгә сау булыгыз.